Başlıyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala Rasulillahi ve ala sahbihi ecmaîn. Assalamu alaykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bugün 26 kun orazа тоттық деп айтабыз иншалла. 27-сіне кіребіз. Тағы бір өтігі өзіректі еске түсірер үшін қабатлап айтам. Бәлки кімдер білмейдір, бірінші ишетедір. Шушы 10 күндә Кадыр кичәсе бар. Шушы 10 көндә Кадыр кичәсе бар. Кадыр кичәсе ул тәдәйтә мен айнада хәерлек ди. Кадыр кичәсе. Кадыр кичәсе. Кадыр кичәсе ул мен айдан да хәерлерәк. Мен ай. Шушы Кадыр кичәсе Мухаммад Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва сәлләм соңгы 10 көндә эзләгез ди. 10 көн Рамазанның инде. Көн түгел, төн. 10 төн. Эзләгез диде. Ничек аны эзләргә? Теге яңа елны 12-дә каршылар бит әле, эзләп нәрсәдер. Анда обязательно бураты еш, нәрсәдә шампанский инде. Монда Кадыр кичәсендә нәрсә булырга тиеш монда? Намаз. Синең ихласлыгың Аллаһ ризалыгы өчен намаз. 10 төн инде. Ул андары 10 төннең ток көннәре инде. 21-е булырга может, 23-е булырга может, 25-е, 27-се, 29-ы. Ихтималы күбрәк дигән сүз. Шушы көндә. Андары хадисы килә, тагын ихтималы тагын да күбрәк 27-се дип тә килә. Менә хәл 27-сенә керәбез иншалла. Yani ул килә хадистә Рамазан айда дип Кадыр кичәсе. Может любой төндә дә барга. Андары килә соңгы 10 төндә дип. Андары килә ток төндә эзләгез дип. Андары килә 27-сендә эзләгез дип. Мәккә шәһәрендә Кәбатулла тирәли, нәве 27-сендә бик күп кеше була. 23-сендә килгәндә янда сообщение 3 миллион кеше җыелган дип. 3 миллион кеше 2 Казан бер урынга җыелган Мәккәдә. Моның вакыты башына акшамнан соң, кояш баткач акшамнан соң. И дәвам итә сахар тамам. Сахар тамам була ул нәрсәдә тон беленү белән инде. Сахар тамам шунда без туктыйбыз. Менә шушы акшамнан алып сахар тамам хәтле гыйбадәт кылу, гыйбадәт. Гыйбадәткә нәрсә керә монда? Намаз уку дип керә. Гыйбадәткә керә монда садака бирү керә. Гыйбадәткә керә монда зикр тасбихлар әйтү, дуалар кылу, Аллаһтан нәрсәләр сорау, бу гыйбадәткә керә. Но иң зур саваплы гыйбадәт ул намаз санала Кадыр кичәсендә. Шуның өчен без таравих укыйбыз, беренче ясту укыйбыз, сүннәт укыйбыз, таравих укыйбыз. Еще тагын 8-не үстәдек еще рәкъгатны инде. 28-не укыйбыз инде, әлхәмдүлилләх. Аяклар арып бетәдер. Ну ничего, әлхәмдүлилләх. Була. Әле бу сагать ярым гына китәбез монда вакыт инде. Исмаилләрдә анда 2 сагать ярым аны укыйлар. Но иң мөһиме гыйбадәттә синең булырга тиеш Аллаһ белән элемтә. Тән арыту түгел, бу физкультура түгел. Намаз ул физкультура түгел, физкультура ул можно былай да теге йөрегә, теге таяк белән, теге скандинавский белән инде. Моның асылы физкультура түгел, бу асылы йога да түгел. Моның асылы Аллаһ белән элемтәгә керү. Менә Аллаһ Тәгалә бездән нәрсә тели. Без намаз укыйбыз, Аллаһ белән элемтәгә керәбез. Без дуа кылабыз, без Аллаһ белән элемтәгә керәбез. Без садака бирәбез, Аллаһ ризалыгы өчен, бу элемтәгә керәбез, Аллаһ ризалыгы өчен. Аллаһтан өмид итәбез әҗерне, савапны. Ягъни менә шушы бигрәк тә бүген 27-се була инде, күбрәк тырышырга кирәк, гыйбадәтне арттырырга, ихласлыкны арттырырга, дуа кылырга күбрәк, дуа кабул була иншалла. Но әгәр дә без шушы Кадыр кичәсенә эләксәк,
Индеме? Biz аны bilmeyiz кайсы төнне ул. Безнең гамәл гыйбадәт языла 1000 ай. Савап. 2 рәкат намаз укыдык. Безнең 1000 ай 2 рәкат намаз укыган шикелле савап языла. 4-не укыдык, 4 рәкат, 8 укыдык, 8, 20-не укыдык, 20 языла. Күбрәк укыган саен күбрәк. Менә бу 1000 ай ул була 83 ел 4 ай. Монда кемгә шул хәтле яшь бар? Сәйдә апа сезгә ничә яшь? Миңамы? Әйе. Секрет 84. 80. Менә как раз сезнең менә бу шулай була инде. Әйе. Менә сезнең гомеребезне без куып җитә алабыз иншалла, әгәр дә шушында эләксәк. Гыйбадәт белән. Но сез дә безне узып китә аласыз, шушы төнгә эләксәгез иншалла. Но ел сайын ул булса, күпме ай була безнең гыйбадәтебез өстәлеп бара постоянно. Менә 83 ел 4 ай языла. Как будто без гыйбадәт кылдык. Бер төндә менә шул күбрәк кылган соң күбрәк инде. 100 сумны садаканы җибәрдең. Как будто синең 100 сумы 1000 ай садака биргән кебек савап языла. Менә шушы төндә була инде. Менә бу просто әзрәк вступительный булды вагазна инде. Кем белми, что белсен өчен инде. Иртәгә бирсәң дә садака шулай буламы? Азул. Агалай китә белән. Иртәгә бирсәң садакасын савабы күп була. Но моның савабына ирешмәскә можеш, если кадер кичәсен эләкмәсәң. Рамазан айда савабы арта дип килә инде, гади көннәре караганда. Но бигрәк тә кадер кичәсендә. Бүген көндә садаканы җибәргә бик җиңел. Телефоннан җибәрдең, всё. Любой вакытта. Әйе. Менә бу хәтер садакаларын телефоннан җибәрәбез дип әйтәләр. Ярыйдыр. Ярый. Но фитр садака ул сөннәт буенча килә, ризык белән бирү дип. Акча белән ул рухсат ителгән просто. Бүген ерактагы туганнарга бит ярга җибәреп булмый посылкасы. Ну, им беренче шушы тирәдә зәрә кирәк. Булса инде. Авыр яшәүче туган ерактарак. Ерактарак булса җибәрсәм була иншалла. Но самый яхшысы менә мин үзем җибәрә икән, аларга шалтыратам, сообщение җибәрәм. Шушы акчага продукты алыгыз дим. Алай да була. Чөнки бу фитр садакасы ни өчен ул продукты белән бирелә? Гаиттә ул бәйрәм. Мискин факирлар ашауга интекмәсен дип инде. Аларда да бәйрәм булсын дип инде. Менә бу садака бар, мәчеткә салыгыз фитр садакасын дип. Мәчеткә салынмый, ул дөрес булмый. Буны без аңа кеше таптык, конечно. Кеше табарга кирәк иде. Фитр садака мәчетнең яшигенә салынмый. Ул именно бирелә, что мискин факир гаитә бәйрәм күрсен дип инде. Дәвам итәбез. Ничек соң гыйбадәт кылганда авырмы? Хәзер бит инде 26 көн үтте инде менә. Үзенең авырлыгы бар. Рамазанна, то есть ураза тотуның үзенең авырлыгы бар. Авырлык булмыйча аның әҗере дә булмый. Авырлык булмыйча әҗере дә булмый. Чем күбрәк авырак, тем күбрәк савабы күбрәк була. Бер сахаба бит шулай дип әйткән, үзенең улына насихат биргәндә, өлкән яшькән җиткәч, "Эй улым, мин инде озакламый бәлки күчәрмен дә теге дөньяга" дип әйткән инде. Но мин бу дөньяны яраттым өч нәрсә өчен дип әйткән инде. Сахаба бу бала Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу күргән кешеләр, иман китергән кешеләр, иманда үлгән кешеләр. Шуның берсе шулай дип әйткән үзенең улына, "Мин бу дөньяны яраттым" ди, "Маңгайны сәҗдә урынга куяр өчен генә яраттым" ди бу дөньяны ди. Икенчесе, галимнар белән бергә бер мәҗлистә утырып, алардан гыйлем алуны яраттым ди. Өченчесе ди, ураза тотуында ди, ураза тотканда сусауны яраттым ди. Менә без ураза тотканда, конечно, җиңел түгел бит инде. Мәсәлән, су да эчәсе килә, тамак та кибә, авыздан начар ис тә чыга, рәхәт түгел. Но әҗирдә бушка бирелми. Нак шулай хаҗда, нак шулай ук. Хаҗда да син китәсең палаткада, 6 көн яшисең. И бер көн бар хаҗда, әле син аны вообще теге нәрсәләр,
bir ни помещениеда яшәмисең, bir ни палаткада яшәмисең, просто йоклыйсың bir җирдә генә инде шунда. Миллион кеше бөтен җиргә йоклый. Кайсы җирләгә әле син анда? Кая вакытны эләккән теге вообще җайсыз анда йоклап та булмый. Ну йокла китәсең, әлхәмдүлиллаһ. Аны теге әҗирдә шуңар карап бирелә инде. Аны хаҗның мәгънәсен дә, уразаның мәгънәсен дә, намазның мәгънәсен дә шунда әҗир бушка бирелми, савап Аллаһ Тәгаләдән инде. Так, үтәбез, бәхет турында дәвам итәбез. Безнең инде бу тема полностью булды, теге почти дип әйтәбез инде Рамазан ай бәхет буенча. Без инде бәхетле, ураза тотып бәхеткә ирештек. Бөтен ши елмая. Таравихларга йөрибез, 28 рәкәгать укыйбыз, бөтен елмаеп китә моннан. Менә без бәхеткә шулай ирешәбез, әлхәмдүлиллаһ. Бәхеткә ирешеп була именно элемтәгә кереп Аллаһ белән. Бәхет Аллаһның кулында. Мәйтнең кулында түгел, теге мәйт үлгәч тоталар бит әле аягын, безнең бәхетне алып китмәyin дә дип инде. Кабут ул безгә бәхет бирде теге. Мәйт безгә бәхет бирмәде. Ул үзе мохтаҗ безнең дугага хәл ул мәйт. Бәхет Аллаһның кулында, Аллаһ Тәгалә бәхетне бирә. Бәхетне бирә Аллаһ Тәгалә, кайчан син Аллаһ Тәгаләгә борыласың, юнәләсең, рухи яктан. Борылмасаң, ул сиңа килми үзе. Үзең килсәң генә Аллаһ Тәгалә сиңа килер. Bir adım ясасаң, 10 adım ясый, Аллаһ Тәгалә сиңа каршысына килер. Һәрбер инде кеше тели бәхетле булырга, әмма бәхетне һәрбер кеше үзенчә уйлый. Bir хәзрәт вагызында сөйли 16 мең кешедән сол запрос ясаганнар инде. Синең өчен бәхет нәрсә дип инде. Хәзрәт әйтә 36% шуның ди. Әйткән минем мәхәббәттә дип әйткән ди. Минем бәхетем мәхәббәттә. Менә шәкер яшьләр шушы мәхәббәтне таба алмыйча үз-үзенә кул сала. Димәк, бәхеттә күрсә, то есть бәхетне мәхәббәттә күрсә, ул мәхәббәт югалса, бәхеттә югала димәс. Килеп чыга инде. Аннары какой-то процент әйткән инде, әйтә алмыйм нинди процент ул. Ул мине шушыдан әйтеп алды. Кемдер сәламәтлектә икән. Сәламәтлек чыннан да ул зур бәхет, чыннан да индеме? Но аннан да өстенрәк бәхетрәк бар, зурак, аннан да өстенрәк. Соңрак әйтермен иншаллах. Кемдер сәламәтлектә дип әйтә инде. Сәламәтлек югалгач, күп нәрсә югала бит инде. Но аның белән әле өчен бәхет югалмый. Безгә мисал булып тора, үрнәк Аюб пәйгамбәр Коръәндә аны мисал итеп китерә. Аюб пәйгамбәр бер китапта язылган 18 ел авырткан дип, ул безнең кебек кенә авыртмаган. Аның бөтен тәндә бөтен нәрсә авырткан инде. Нәрсәгә дә юк, бөтен нәрсә авырткан. Аның беренче ул аның байлыгы да булды, хезмәтчеләр дә булды. Аның балалар да булды. Хатыны да булды. Аның көтүе дә булды. Андары Аллаһ Тәгалә моңар сынау җибәрә. Көтүе дә югала, юкка чыга, байлыгы да бетә. Андары аңар шир эләгә инде. Тән шири башлыймы, шундый теге шир дип әйтәбезме? Әгәр дә безгә шундый шир эләксә, без аны даже может 5 минутта түзә алмас идек. Безнең инде теге төшкенә алта әзгенә без инде врачка барабыз. Обезболивающий чәчәбез. Аны төшкенә түгел, нәрсәгә авыртмады аны. 18 ел буе авыртты, урын өстендә ятты. Аның хатыны мәҗбүр булды, акча эшләп алып кайтыра, ризык алып кайтты, аны ашатты. Аны халык үзенең авылдан яши торган авылдамы, шәһәрдәме куып чыгарды. Туганнар аны отказ бирде вообще. Аның авырты безгә ярар дип. Менә коронавирус булды бит әле. Әгәр дә әзрәк төшкергәнне күрсәк, сразу аннан теге шикләшәбез. Но Аюб пәйгамбәр 18 ел авыртса да, аның телдә зикр булды, Аллаһ Тәгаләнең искә төшерү булды. Ул бәхетсез булмады. Аллаһ Тәгалә 18 ел үткәннән соң аңа шифасын бирә. Ул бәхетсез булды, ул бәхетле булды, чөнки аның телендә гел Аллаһ булды. Ул безгә күрсәтә торды, безнең телебездә, күңелебездә Аллаһ булса,
нинди гына ширләтмәсен, нинди авырлык этмәсен, ул безгә җиңеллек бирә. Намного җиңеллек бирә. Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, тынычлык дие, сез таба аласыз ди, мине искә төшерүдә ди. Аллаһ Тәгаләне искә төшерүдә генә күңелеңә тынычлык килә. Кемдер какой-то процент әйтте ди, анда теге сәяхәттә, путешествиедә инде. Но бу әйтелми, сәяхәткә барырга ярамый дип, анда путешествие итәргә ярамый. Ярый. Просто безнең бәхет ул Аллаһның кулында дип анарга кирәк. Аллаһның кулында. Акчаның кулында түгел, кешенең кулында да түгел, мәй кулында да түгел, әймәне Аллаһның кулында. Кемдер уйлый инде, әгәр дә минем акча булса, мин бәхетле булам дип. Без әйтәбез, акча кирәк түгел дип, но беренче максат безнең акча бит инде. Эшкә барабыз, акча өчен барабыз бит инде. Акча өчен ни өчен без аны эшлибез? Монда күп максатлар инде, акчаны ни өчен кеше эшли? Әлбәттә, безнең балалар бар, семьяны да туйдыра кирәк, йорт та кирәк, машина да кирәк, бу кирәк. Но акча тоже без эшлибез тән эчендә. Унтмаска кирәк. Безнең тәнебез яратабыз, чтобы ул ләззәтле яшәсен, рәхәтле яшәсен инде. Җылыда булсын, эссе дә булмасын, суык та булмасын, җылыгына булсын. Андары тән өчен без машинаны сата алабыз, йортлар зур итеп салабыз, бассейннар салабыз, виллалар салабыз, бөтенче тән өчен инде. Но андары кемдер күрә бәхетне инде. Мәсәлән, фатирда, квартира өчен ипотекалар алалар, 20-25 ел акча түлиләр шуның өчен инде. Теге җәл хәзрәт әйтмешә, теге авылдан кеше китә ди, Казанга ди. Квартира сатып ала, анар 20-25 ел түли акча. Ә безнең авылда ди, прихожийда аның квартирасыннан зурак дип әйтә ди. Авылда бит нинди зур йортла салалар. Потому что Казанга китеп, это не то есть анда не имеется в виду, что может любой кеше анда байырга. Күрәбез бит, күбесе анда теге квартира күпме акча түлиләр теге гомер буе. Кемдер инде машинада дип әйтә, семьяда, машина. Семьяда. Бар андыйлар күп эштә. То есть кеше матди яктан бәхетне күрә. Матди, бу бөтенсе матди як. Но кеше тәнгенә түгел, кешенең бары ише акыл, кешенең бары ише җан. Җанга бу гына җитми, бу әйберләр генә җитми. Аллаһ та безнең җан бар кылды, то что аның хуҗасы бар, Аллаһ. Аңар Аллаһ җитми. Аңар менә бу намаз җитми, аңар ураза җитми. Әгәр дә җанга шуны бирмәсәң, җан ул эзли башка җирдә эзли башлый. Я психологка бара, я хәмердә таба ул аны җанның тынычлыгын эзли башлый. Кемдер наркотика таба, кемдер хатын-кызларда таба, кемдер инде путешествиедә таба җан теге рәхәтлеген. Но җан рәхәтлеген таба алмый, кеше таба ала только Аллаһ белән элемтегә кергәч кенә. Андары кемдер уйлый, машакатлар булмаса, проблемалар булмаса, все, мин бәхеткә ирешәм ди. Теге пенсия чыккач, ялга чыккач, әнә теге намаз укый башлармын дип. Пенсия чыккач әле кешенең ялга чыгамы әле? Или юкмы? Или аның проблемалары артамы? Теге бер мәзәк шундый җәйл хәзрәт әйтә бит, 20 яшьлек бабай да ди, вакыты юк намаз укырга ди. Үзенең уның ди теге картлар йортына урнаштырасы бар ди. 20 яшь җиткәч тә бары син вакыты булмаячак намаз укырга, намаз укымасаң инде. Ни өчен кеше намаз укырга вакыт юк дип әйтә, потому что аңа бетерми, бу нәрсәләрне аңа бетерми. Ни өчен Аллаһ та безне бар кылды? Кая без килдек? Ни өчен без бу дөньяга килдек? Кая барабыз үлгәннән соң? Менә бу эш волнующий сорау. Ә кеше какой-то кичкенә генә теге дөньяда гына яши, теге кичкенә теге ана карны кебек инде.
Дальше чыгасы килми. Дальше безнең бар бит әле кабер тормышы бар бит әле. Кабер тормышы турында кемдер уйлаганы бармы? Ул килеп җитә. Тиз килеп җитә. Мөхәммәд пәйгамбер саллаллаһу алейһи 60-70 кенә арасы ди кеше теге средний возраст кешенең инде. 70-ның тирәсендә кеше бар ди. Менә 40 яшьлек заттык бүген. Кемдер итәрәк тә үлеп китә. Но шушы тормышны карарга кирәк. 2 метр, 1 метр нәрсә бар шунда? Нинди тормыш шунда? Әзрәк кызыксынырга кирәк. Кеше ун турында уйласа да килмәй вообще. Күбрәк теге матди яктан баткан шуның белән инде проблемалар белән. Аллаһ Тәгалә бер вакыт үзенең ишесен җибәрә үлем фәрештәне. Тегенә намаз кирәк, тегенә ураза кирәк, синең эшең кирәк түгел инде. Намаз укымадың, ураза тотмадың. Аллаһ Тәгалә табынмадың инде. Ул анда кирәк. Мөхәммәд пәйгамбер саллаллаһу әйтте бит хадистә, мәйтне 3 нәрсә затады, икесе кире кайта ди, берсе аны белән китә ди. Семьясы зата, малы зата, кире кайта, малы кире кайта, семьясы кире кайта, аны белән бергә только гамәлләр китә ди. Менә гамәлләр кирәк безгә анда. Аллаһ ризалык өчен эшләнгән инде. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Лaqad khalaqna insana fi kabad", дөресәтә без кешене ди машакатта бар кылдык ди. То есть машакаты бетми үлгәнче кешенең, ул бар булачак. Машакатсыз бу дөньяда кеше яши алмый. Мәсәлән, барсак без диңгез кырыена, Эмиратка, мәсәлән, барабыз икән, 800 мең сумга ял итәргә, или 1 миллионга. 1-2-3 көн анда ял итәбез. Безнең уже кире өйне сагына башлаячакбыз. Кирешкә кайтасы киләчәк безнең. Потому что бу тормышта гел ял итеп булмый, син арасын аны, гел ял итеп. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, авырлык белән җиңеллек ди. Дөньяда шулай бар кылган авырлык та бар, җиңеллек тә бар. Авырлыксыз да булмый. Потому что җиңеллек килми, пока авырлык булмый. Коръәндә шундый аят бар, җиңеллек булмый. Аллаһ Тәгалә авырлыкны бар кылды җиңеллек өчен. Мәсәлән, университетка керәсең. Диплом сиңа булмый, пока син шушы теге укымыйсың, пока авырлыкны үтмисең, сиңа җиңеллек килми, җиңеллек анда гына килә, анда гына диплом аласың. Йортны салганда нәкъ шулай ук авыр, җиңел түгел, анда гына җиңеллек килә, салып бетергәч кенә. Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә: "Ман кана юриду харсал ахирати назид лаху фил харсихи, ва ман кана юриду харса дунья нутихи минха, ва ма лаху фил ахирати мин насиб." Шура сурасы 20-нче аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кем дие ахиратны тели ди. Bizim бар dünya, бар ахират. Шуңча Аллаһ Тәгалә әйтә, кем ди ахиратны тели ди. Без аны истәрбез ди. Ахиратны теләүче була ул савап. Савап, әҗр. Савап, әҗр шул вакытта була, кайчан син Аллаһ ризалыгы өчен эшлисең гамәл, Аллаһ ризалыгы өчен ниятне. Кешедән өмет итмисең, син Аллаһтан гына өмет итәсең. Әҗрне Аллаһтан. Монда керә намаз керә, әйтегез, самый основной. Монда керә ураза керә, закат хаҗ керә. Әтиянине хөрмәтләү керә. Аллаһ ризалыгы өчен любой садака бирү керә. Анда кем ахиратны тели ди, ураза тоту ахират өчен. Дөнья өчен түгел. Дөнья өчен булса, Аллаһ аны кабул итми. Дөнья өчен инде ул сәламәтлек өчен ураза тотарга может кеше. Или башка ниятта булырга может инде. Но сәламәтлек өчен без тотмыйбыз, без тотабыз Аллаһ ризалыгы өчен, чтобы әҗрен Аллаһтан бирсен өчен инде. Иншаллаһ. Кем ахиратны тели ди, без аны истәрбез ди, әҗрен ди, бирибез ди. Но кем ди, только дөньяны ана тели ди. Дөньяны ди. Кем дөньяны тели? Без аны дөньяны бирибез ди. Пожалуйста. Бойлык кирәк икән бирә Аллаһ Тәгалә. Машина кирәк икән бирә Аллаһ Тәгалә. Но әгәр дә ул шушы дөньяны гына теләп, менә моны теләмәсә,
Dünyanı anlatır. Allah Teala aytar, dünyada birimin meyar diye, dünyada biri bitirmin diye, bütün eşirine diye. Namında ağır kalmıyor ahiretka bir mesele. Yani bizim sahibi aslanı turmuş ahiret. Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı, eğer de sen tilisin bu dünyanı tege dünya bilen şaştırığa diye, dengizge barmakını tıktı, yanında kara denese çığa diye. Bir tomşi bu dünya, dengiz tege dünya. Ne küp mü biz bu dünyada yaşayımız indi? Küp tuğu bit ol. Ne 80 yıl küp mü indi ol? 100 yıl küp mü indi ol? Şaştırsak ahiret bilen. Anda bar kabir turmuş, anda kabirden kıyamet günü var, anda cennet cehennem. Yani şolay bara ol. Даже kabir turmuşu bilen şaştırsa dünyanı, onu aytlar bikin, sahabe bilen şaştıralar, primer kitireler. Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yaşadı 1400 yıl ilk. Ana bulda sahabelar, onu görgen kişiler. Dünyada bizim kibik yaşadı kimler? Mesela Osman bin Gafan 82 yıl yaşadı. Kabirde har 1400 yıl yaşayındı. Kimdir 3000 yıl ilk ölgen, bizim kibik yaşayan kabirde har 3000 yıl yaşayındı. Kimdir 5000 yıl ilk ölgen, kabirde 5000 yıl yaşayındı. Razı bunu şaştırıp bu 80 yıl bilen. Kabirden sonra anda уже ahiret başana, anda уже мәңгі turmuş başana, anda şaştırıp bulmayın. Şunun için kabirge kirgençe uylamak gerek, mana bu turunda. Kabirge kirgenç уже son bula. Dünya kopana tuğu, dünya kop sen ajirgi barmı tege dünyaya. Kerek Allah rızalığı için suap işlerge, kübrek tırşırga. İbadet şunda bula, ibadet şunda bula. Rizq Allah yazgan inganı. Allah rızkını yazgan, ol kile. Sen öyleysen, men namaz okura vakit yok deyip, men hayırınca işe baram. Namaz vakitini Allah tolıyor. Bir rekat namaz Allah 1 minut. 17 rekat. En kiminden farzı. 17 minut. Plus taharat 7 minut alsak 24 minut. Yarta saat mı plus minus yarta saat. Yarta saat 24 saat içinde sen Allah'a bir almışsın vakitini. Kızganasın. Allah sana vakitini bir de sen kızganasın. İşini bilen sen yoğaltarsın dünyada bəxtini. Sen öyleysen bəxt malda deyip, ol malda değil. Bəxt ne bu janda. Janga bəxtini verir Allah. O namazda Allah sağla bəxtini. O orazada Allah sağla bəxtini көңілге. Sadaqa veruda Allah təala bəxtini sağla mənimdə көңіліне. İxlas bolsa, Allah rızalığı için bolsa gana. Sadaqаны berip bola, onu kişi için birsen bola. Kişi seni maqtasın için bu vaxtda əcri de bulmay, onun vaxtda bəxti de bulmay. Sadaqаны biz beremiz toka Allah rızalığı için. Onları Allah Teala aytır: "Men amile salihan min zekrin aw unsa ve huve mu'min, felanuhyiyannahu hayatan tayyibatan ve lanajziyannahum ecrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." İmamda Allah Teala oja aytır, nişik bəxtli bulurğa. Allah Teala aytır: "Men amile salihan." Kimde kim izi amal kılar? İzi amal kılar. İzi amal. İzi amalın şartı var. Bu yaxşılıqına değil, bu izi amalın ana şartı var. Allah rızalığı için bular iş. Allah rızalığı için. Mesela misal getirip bular öme bular. Nazaqlam imamında meşite öme yasıyız inşallah. Subata günü hatun kızlarını çağıram. Tege meşitni var saat 8'ge. Mında da öme bular. Onları mayda öme yasıyız ziratta. Niçin sen de barasın? Niyetin neydi senin? İşte. Mesela benim turunda kişi etmesin indim. Ne kadar barmasam benim turuna karşılar bitindi. Barayım öyle deyip. Bu Allah rızalığı için değil. Allah rızalığı için sen barasın, Allah'tan ecrini ümit etip, ben yanında işlep koytam, Allah Teala ya onun için ecrin verir deyip, sahabın bunda yazarlar deyip, buna niyeti şu, Allah Teala sahab yazarlar inşallah. Onları ümeler bulak bulukta mesela SBO'ga eyberler cibereler. Niyet kılarak gerek Allah rızalığı için. İzi gamel kirek insan ve asını namaz, asılı, uraza deyip ettik. Zekat hoş, bunda kere. İyanlar Allah da devam ete. Bulan ol er kişi, bulan ol hatın kısa razınsı yok.
Но в то время ул иманлы кеше. Иман. Изе гамаль, андан килә иман дип килә. Иман китергән. Ышанган, Аллаһка ышанган. Иманы 6 шарты бар. Аллаһка ышану, аның фәрештәләренә ышану, аның китапларына ышану, пәйгамбәрләргә ышану, кыямәт көненә ышану, язмышка ышану, тәкъдиргә. Менә изе гамаль ул иман, менә ул бергә килә. Андары Аллаһ Тәгалә дип әйтә: "Фаланухияннаху хаятан таййиба". Без аны хуш тереклек белән дөньяда яшәтербез ди. Аллаһ Тәгалә шушы кешегә ахиратны гына түгел, уже дөньяда уже бәхет сала. Коръәндә Аллаһ Тәгалә вәгъдә итә. Аллаһ Тәгаләнең вәгъдәсенә күп ышанабыз микән без? Бер хәзрәт әйтмешли, теге, мәсәлән, без авырсак, барабыз врачка, ул, мәсәлән, лечить итә алмый икән, районны җибәрә, мәсәлән, Кировскига, Киров. Аннан дәвалый алмыйлар икән, җибәрәләр Мәскәүгә, профессорга инде. Киләбез профессорга, ул безнең теге карточканы тоткан, карый, тикшергән бөтен анализларны. Әйтә икән, монда операция кирәк. Бүтәнчә булмый. Шушы профессорга без ничә процент ышанабыз? Хәзрәт әйтмешли, 98% ышанабыз ди. Из булмаса да инде хотя бы 99-98 ышанабыз. Потому что ул зур дәрәҗәле кеше, аның тәҗрибәсе күп, аның гыйлеме күп, ышанмыйча булмый, монда деваться некуда уже. Ана монда азанга әйтелә: "Хайя галәл фалах" дип, ашыгыз бәхеткә дип. Кем Аллаһның сүзенә ышана микән? Ничә кеше монда мәчеткә килә микән? Аллаһ Тәгаләнең сүзләренә ышанып. Менә монда Аллаһ Тәгалә әйтә, менә шушы 2 шарт үтәлсә, без аңар ди әҗрен дә биребез ди. 2 дөньяда бәхет итәрбез ди. Дөнья һәм ахират. Аллаһ Тәгалә шушы икесен бирә. Шуның өчен әйтелә, галимнар әйтәләр баяшмасам, иң беренче дөньяда иҗмакка кергә кирәк. Дөньяда иҗмакка керсәң, ахиратта булачаксың тоже иҗмакта. Иҗмакка керү була менә бу намазга басу. Намазда анда иҗмак безгә. Ничә иҗмак без Аллаһ белән сөйләшәбез. Иҗмакка кергәч, иң зур рәхәтлек була Аллаһ белән сөйләшү. Галимнар әйтәләр, бу дөньяда да иң зур рәхәтлек дөньяда Аллаһ белән сөйләшү. Ана безнең намазыбыз да түбән дәрәҗәдә булу сәбәпле, безнең теге шундый ук ләззәт табып бетерә алмыйбыз, рәхәтлек. Потому что безнең намаздагы булган иштәлегебез дә әле түбән дәрәҗәдә. Аны арттырырга кирәк, хушуклыкны инде. Аллаһтан курку хисен, Аллаһ Тәгаләдән белән сөйләшү, теге намазда без не только теге былай гына кылабыз, теге сәҗдә кылабыз, нәрсә укыйбыз. Кирәк именно внутренне сосредоточенность, то син Аллаһ белән сөйләшәсең. На шул вакытта гына сиңа намазда рәхәтлек киләчәк иншаллаһ. Вакыт уже име? Ничә минут тәве? Дәрес шуннан тамамлыйбыз инде. Әле монда бетмәде. Икенче дәресләргә бетеребез, шуның өчен килегез. Теге бразильский сериалдан соң самым интересным месте тукты бит әле. Без аш на самом интересном месте туктадык. Шуның өчен менә әле безнең беренче көн бар, килегез иншаллаһ. Дәвам итәрбез. Субханаллаһи ва бихамдик. Әшһәду ан ла илаһа илля антә, астагфирука ва атубу илейк.